Dağda yigit jırlap olsa, kız köngülini şıkşıdar. Dağda yigit jırlap olsa, kız köngülini şıkşıdar. Vay молодец! Ашқа барсаң, ашап бар, туйға барсаң, туйып бар deyar. Достар, бүгін 15 апрель, бүгін TMTV премиясы тапшыру тантанасы. Әлі хәтта менә исәнләшергә антам, исәнләшергә вакыт юк, чөнки распевка ясарга кирәк безнең җырчыларыбызга. Инде миңа да үземә дә бераз гына шөйттереп сөйләп карарга кирәк, чөнки әлеге тамашаны алып та барасы бар бит әле бүгін. Шуңа без бүгін хәтиз генә ашыйбыз да, монда пешерәбез дә, распевка ясалды. Китәбез, чабабыз, пирамида күңеләшү үзәгенә. Сәлам достар. Сәлам, сәлам, сәлам. TMTV телеканалында тәмле краш һәм бездә кунакта. Супер! Популяр җырчыбыз, автор башкаручы Фирдус Чебаев. Һәм супер популяр җырчыбыз, Татарстанның атказанчысы Филус Гахиров. Сәлам. Тәмле сәлам, сәлам, сәлам җегетләр. Сәлам Булат. Тиз генә менә хәтта пешерәсе килми шикелеш кенә ашап китәсе килә. Ләкин тапшырыбызның шарты буенча Пешерергә кирәк. Беренчедән рәхмәт чакыруны кабул итеп килгәнегез өчен, үзегезнең тыгыз графикта инде вакыт тапканыгыз өчен бигрәк тә шундый көндә. Әйдәгез, тиз генә беренче әмәлләп атыйк та бүген. Тиз генә ашыйсын ашыйк та, йотасын йотыйк та, шабыйк әле пирамидага. Я, иң беренче нәрсә әзерлис менә бу иттән бу. Күрәсезме? Бүген ит бәрәңге. Всё. Мен авырча гына әйтәм. Фирдус әйе. Әйе. Монда без ашыгабыз. Филис та ашыга, мин дә ашыгам. Шуңа күрә авылда нәрсә инде безнең ит бәрәңге. Шуңа күрә менә монда ниндәй ризыклар бар. Мишәрләр ризыгы пешерәм. Бар булган ризыкны бутыймда. Мишәр ризыгы. Әйе, духовка салам. Әйе, тизрәк, главное тизрәк пешерә. Пешмәсә юк. Пешмәсә юк, әйе. Я Филус. Син нәрсә пешерәсең? Мишәр ризыгы. Син мишәр түгел. Мен белмим, бу Син паспортына кем язган? Татар язылганмы ул? Хәзер язылмый бит ул. Шуңа алдаштырып бирибез инде. Томат ашып пешерәбез, Алла бирсә. Ого. Килеп чыкса үземә ашый. Ашарга өчен пешерергә ашыймы? Мен икесен дә яратам, ләкин томат ашып пешергәнем юк. Мин аш пешергә яратмыйм. Ну теориясын беләсең инде, теориясын беләм. Менә монда бүген булачак инде безнең дебют булачак. Яхшы. Димәк, томат ашы белән берәр төрле салат инде шунда. Ну, салатсыз буламыз. Әйе, шундыйрак. Син дә берәр салат. Миндә дә шундыйрак салат. Шунда берәр салат. Нәрсә генә шундыйрак салат, шундай. Егетләр, я озак уйларга вакыт юк, шуңа күрә җиңсез ганасы синең җиңсез ганмаган. Инде җиңсез ганып куйган. Әйдәгез ризыкларны пешерә башлыйк. Инде сезгә бу эштә ярдәмгә киләчәк әле безнең. Менә дөрес әйтәсез, дөрес алгысыз тапшырыбызның спонсоры булган. Күрәсез монда Кукмара дигән Кукмара металл савыт-саба заводы ашык акционерлы җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез хәтта интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Спонсорыбызга рәхмәтләребезне белгертеп, әйдәгез башлыйк әле. Я, дуслар, инде аңлансыздар, бүген безнең тапшырыбыз пешерүгә караганда күбрәк җырлауга багышланырдыр, яисә уйнауга. Әле беренче тапкырына шөйттереп, тәмле көрәш тарихында баянда күтәреп килде һәр хәлдә. Фирдус Симаев, Фирдус син эшләрне белеп эшлисеңдер бүген. Икенде сиңа беләсезме, зуррак кисәген бирдек бит. Әйе, аңладым. Бирәгәйле булсын дип. Аңладым. Коллектив син беләсең. Фирдус, еш пешерергә туры киләме? Аңлыйм инде. Гастрольләр инде кайтып кергән юк инде, ну шулай да. Берәр теге туктап, анда Казан асып, автобустан чыгып. Бар. Син бит теге Безгә шулай туктап Казан. Акылга язмаган берәр нидер теге шундый экспромтлар эшләргә яратасың. Безгә шулай туктап Казан асып пешерәбез. Алай экономия. Экономиярак чыга, кафега караганда шулай. Юк, дөресен әйткәндә, гастрольдә еш үзебез пешерергә тырышабыз. Чөнки үзең пешергән ризык. Ал әлбәттә бәрәкәтләр. Башка шарага. Туклыклар була ди. Бигрәк тә минем. Аның өчен теге нәрсә, күзән әйтерәм, автобус бара, автобуста бер бүлеге бар, шундый холодильник. Анда теге берсендә түшкә күркә итләре, тавык итләре, тавык анда теге үрдәкләр, берсендә теге ит. Так, бүген нинди аш ашыйбыз бүген? Так, бүген әйдәгез әле ат итеннән берәр аш әзерләгән дип. Шулаймы? Әйе. Ул ничегрәк? Тамашачылар бүләк итеп тора бит. Тушунка түгел. Һәрбер бер точкадан ит бүләк итәләр дә, икенче тәхәт җитә. Юк, алай түгел. Сатып алабыз. Чыннан да безнең бит һәрбер шәһәрдә таныштарыбыз бар, дусларыбыз бар. Без инде алдан әйтеп куябыз, аларга әйтеп куябыз. Безгә сезнең игезгә киләбез. Безгә пешереп куегыз әле. Бүген сезнең чират.
biz sizge okşasını төлeybiz. Bizge ya plov, ya bir mantı pişirip güzel deyip bandı tanışlar da var bizde. Şuna göre min her vakta Türkimge iyi rizqi oşatırga tırışam. Anlam mene sindir settin bizning Türkim rizqqa mul. Koyagana varsak da bizni temne rizqlar bilan qarşılarlar. Ay ko'rib turamiz endi Instagramda anda har vaqt. Allohga shukr. Rahmat bu g'oyilaga degan anda masalan bugun shunda suylandik. Rahmat bu g'oyilaga deb. Алар чынлап та дуслармы, алар белән аралашып торасызмы? Яисә ул шул килгән вакытта гына буламы инде ул? Дибетик. Terli vakit bular. Төрләре. Анда син мәсәлән бер шәһәргә барасың ди анда. Сиңа зәфте килә ул шәһәрдән бер 3 кешедән 3 гаиләдән. Так. Фирдус син безгә киләсең? Юк, син безгә да. Хо син. Ha, так. Andi vakitda men Qo'ysana, barg'a aytam. aytam. Andi vakitda men aytam. Siz kütәрегездә, җыеныгызда kütәрә безгә дом культурага Бу вакытта эшегездә мәдәниятына килегез дип. Чөнки мин бик группадан аерылырга тырышмыйм. Булай биючеләргә бик күп ашырга киңәш ителми. Анасы бик Әле башы мин башлагач. әле мин үземдә диетада фитнеска йөрим менә. Хәбәр атма булды ахыр инде. Фирдус Симаевтан диета? Да. Ничә кирәк? Эш Кер- үзәгенә. Әйбәт, Нәрсә ашамаска җиңел, кирәк? рәхәт. Жарины яшәргә ярамый. Ипи Идән башлаклары кирәк. юк баштартырга кирәк. Менә әйдә, эш Без йөргән дрожжевой ярый. Берсе кыздырылган юрылмаска тиеш, икенчесе Иң мөһиме телне ашарга кирәк. Без бит артистлар телне ашыйбыз. сәгать 6-дан соң. Ай. Ашарга ярамый. Концерттан соң ашарга. Юк, Менә концерттан соң без бит ашыйбыз. Менә шунда безнең режим бозыла. Әйе. Булай хәзер мин күбрәк көнне 2-шәр литр су эчәм. Кефир, иртән торгач кашы, күкәй, помидор, кыяр. Син Фирдус менә әйткән сүзләргә ышанасың барысына да? Шанам, ул бит теге максатчан Фирдус, шуңа күрә ул әгәр дә үзенә әйткән икән. Син Менә мин дә шундыйрак менә җыерсам эшкә. Юк, төрле чаклар була инде. Син алай хыялланганың бармы? Хыялланып диета белән дә утырабыз кайчагында. Юк, аса аңлашыла. Кайчагында анда аэропортта мәсәлән, белмәгән шәһәрдә, гонорар да бирмәделәр. Акча да билет калды бер якка. Юк, алай түгел инде. Монда теге нәрсәсенә тормышта яңалыкларга карап инде ул. Менә әйтик, ниндидер. Менә яңалыклар, әле синең менә икенче улың туды. Котлыйбыз син әле. Рәхмәт. Әле бит яшь әти. Филус. Синеке булса кытлыйм, брат. Ул Айдар бар менә, ул Рөстәм дә бар, 2 ул үстерә. Кемнеке булса да карарга Филус, брат. Үстерәгә. Теге бер анекдот нәрсә бар бит әле. Әле. Әтисе килгәндә роддомга. Ага. Дегендә инде хатыны баласы белән кычкыра икән. Кызмы, малаймы? Малай! Кемгә ашаган? Барыбер белмисең дип әйтәде шуны. Нигә менә Рөстәм күпләр уйлады инде Рөстәм дип исем кушкач, аха. Менә ахратып исем кушкан икән дип. Кемнең? Ну Рөстәм исемле кем бар безнең республикада? Ага. Ул Рөстәм дип исем кушты бит. Ага. Сер бирмик атка. Та. Бу урында нәрсә, дәшмичә калабыз. Юк, дәшмичә гына түгел, әйтергә Әйт. Теге беренче малайга Айдар дип кушкач, бөтен кеше сорады Айдар Галимовка. Ишарәләп охшатып. Әйе, ошатып куштыңмы дип. Бу карадым да татар исемнәр җайлы гына татар исеме булсын дип уйладым инде. Татарчада, русчада әйтергә җайлы булсын дип. Аннан кешеләрне бит инде искә аласың, менә теге авылда нинди Айдарлар булган, аннан соң тормышыңда инде Айдар килеп чыккан. Ничегрәк анда. Әйе, нәрсә эшләгән сиңа тормышында Айдарлар? Инде яхшылыклар. Карадым да Айдар да, Рөстәмнәр дә ничектер Бик теге тормышында уңай гына. уңай гына эшли торган кешеләр, шуңа күрә нормаль. Шундыйрак исем куштык инде менә. Булатлар начар эшләде. Юк, менә өченчесе туса, өченчесе малай булса Булат дип Сәйдән кушам. дигән өченчесендә туса малай дип Фирдус яисә Булат дип. Фирдус дип кушырым, аннан соң Фирдус Филусович буталы бетерделәр булай да. Теге буталы дигәннән теге бер историясе. Нинди история? Миңа шалтыраталар. Каяндыр, шул Әлмәт ягыннан микән бер ханым шалтырата. Исәмме, менә шунда буталдым иде мин. Исәмме Фирдус. Исәмме Фирдус дигән күп булды да. Эшләп киттем. Менә монда бер авылда берничә авылда концертлар эшләсәң, менә бөтен группаңны җыйып кайт, бөтен утларыңны, звукларыңны барсында кыстыр, бөтен биючеләреңне, баянчыларыңны барсында алда. Шундый ул яшьләр сине көтә. Монда сине яраталар, шул тикле менә көтәләр, кайчан килә инде. Менә
alıp qaytığızın dedim. Buna utiniler. Digeş men uli başladım. Toktala men aytam sen. Nega Firdusga şıldıratasыңdır ol deyman. No, lakin Filusga deyman. Filus? No, seni тоже yaratalar degan bo'ldi. Ya bayan degenden bayan mine. Konsertlarında şimdi bayan sergilense iri-yaңа bayan dedim bana. Şulay bit. Bayan satып алдым бит әле үзенә. Iri-yaңа bayan. Әле җәмәгать гомумән менә беренче тапкыр уйналышы да булды безнең студияда. Әле мен каршы уйнап карамаган, алганда гына уйнап караганда. Team Ya, TV mesela бәхетле. Asım bayan hakkında. Bu Weltmeister bulgaç Nimes Germaniya bayanı indi bu. Bu bayan немеш баяны, чөнки минем иң беренче Bizim birinci bayan hatırlıyorsun mu? Bu birinci bayan үзенең беренче баянны eti yol bergen. баян тел гармонна биргән миңа 5 яшьтә мәрхүмәтем алып биргән гармон, шунда инде уйнарга өйрәнгәнем гармонда. Аннан Леногорск музыка училищесында укырга кергәч, безнең авылда Рафик абый, безнең авылныкы инде Рафик абый шулай мәрхүм инде. Миңа 5 рәтле баян бүләк иткән. O vakitte emosiyalarım bulgandır. Эмоция бул инде самолет алган кебек. Миндә генә андый баян беркемдә юк. Шушы баян белән туйларда акча эшләп йөридем. Студент вакытта бәйрәмнәр, мәҗлесләр алып барайым. Үземчә инде. Аннан Познакайдан Нуратка кайткач, кызыл кулдан ватмистер, менә кызыл нәк шундый кызыл төстә сатып алган идем кулдан. Ул вакытта 45 мең. Бу Elbette indi. Мен аның белән ул баян белән әле 3нче сезонда гына ул баян тукталышты. Tabii indi taraldı mı indi o? Ta. Biz Aradım beni. Pensiyaga çıktı, pensiyaga. Firdevs abay. Yok, Yırtmayın beni biten. biz başka bayan aldık. Ул баян минем өйдә тора. Һәм менә возможность килеп чыкты да үзенә яңа баян алдым. Скидка ясадылар да. Weltmeister. Hem şu bayan bilen biz indi dostlar bugün getap şurasında başlarga bulduk. Dik kumule. Ağım konsertlarda çıkmışasın bayan bilen. Oynayan var mı oynayıp şırdagan? Әллә нигә бергән. Bir blok yazsa alsan tügün. Kızıp. Минем хыялда бар ул. Kim bir etkenin bir bulaşaktır dedi. Булачактыр дип хыялда бар, ләкин 6. sezonga kalan. ялан буталармын дип куркам. Ялан ничектер. Yok munda Team TV kanalına бәхетле түгел, bu тапшыруына бәхетле түгел, мында миндә бәхетле. Беренче тапкыр бу баянга мин җырладым бит. Firdus үзе уйнады. Firdevs oynadı sen. Сөйлейсез. Әйе, җиресез. Синең Бәхетле. Менә син 8-гә куеп моны хәзер көйдердең. sarımsakların, ak sarımsakların sonra tüske kirgen. Yok, aşağıda tiştir bit o. Firdus сиңа күпме түләде? Bir bayanla җитмикән işte. Normal. Ya. Nişimiz biz хәзер. Мен бәрәбәр ашабыз итне. Карап торамыз шулай. Бу бәрәңге шулпасы була инде. Итне бәрәңгеле шулпа була. Безнең берсен әйткәндә минем әним Яратайын бу. яратаган тиге шушы итле бәрәңге шулпа ашатып безне үстерде. Чөнки Bütün ol балалар шулай үстинде. Берсен әйткәндә. шулай. Ите күп булса, бәрәңгесе Мин булса, мин үзем ит яратам, итсез тора алмыйм. диета. Мен иң диетик итнең ди ит о. Нәрсә ите иң диеталы ит. Инде итик ит, Әйе. күркә ите, балык ите, алар барысы да парда булырга. Балык ит инде, балык. Балык инде ит түгел инде ул, балык. Ну, нишесең инде. Син балыкны итке саныйсыңмы? Нишләп балык мен калса бар ит инде ул. Тагын сорауларым бар. Мен син хатыныңа дигән син менә күптән укыган идем, тәкъдим ясаган дип 8 март көнендә. Бөтен әйберләрне бит торасыз сез 8 дигәндә. мартта тәкъдим ясаган. Маңа ничектер аңлавымча, ничектер сез өйләнешкәнсез тәкъдим ясамыйчаган аты. Бәйдә. Алып киткәнсең дә булды. Шун туй булдымы ул гомме? Өйләнешкәндә менә. Ризда белән. Булды. Ха? Той булмады. Без берсен әйткәндә хатын белән туйда йөри туйдык. Туйлар. Инде сез әле туйларда да өйләнешкәнче бергә җирдек. Yok bizden Şaşlayma. nikah buldu. Nikahta bizden 100'den artık kişiydi. Bu sefer anlara benim yakta ide ütkerdik. Meclisin. Meclis uzdardık. Onda bir 150'lik kişi. Bu туй кебек булды мәҗлис. O toyundu o. Toy. Просто biz kafede, restoranda oturmadık. Çünkü ben tilegenim. O ide bitti. Bizden bir vakitni nikah
Шул көнне булды, ит уен уздырдык. Менә икеш бәйрәмне бергә оештырдык та, берләштердек тә. Шәрләрчә булган инде бу. Мешелерчә дә булды. Кеше күчтән әшенеп килгәндә дә берне генә килә. Һәр көнне монда атна сайын бәйрәм җыя башласаң. Шулай бер экономны да булды. Кунакларга эконом булды иде. Кунакларга. Һәм бөтен кунакларын җыйдык. Ишек алдында стәлләр Туй оештырып. күлмәге кидеме соң Резида шуны әйтсен. Резида туй күлмәген кимәде. Чөнки өлгерәлмәдек без. Менә киеп өлгерәлмәдек. Киеп өлгермәдек, кунаклар килеп җитте ди. Безнең никах көнне дә дөресен әйткәндә минем эш иде. Иртә никах, обедтан соң киттем мин Зәй районына акча эшләргә. Яра утырып торыз да, кайтам мин җәмәт. Шундыйрак кызык момент булды. Акча булды дип уйлайм. Минем дөресен әйткәндә иң авыр вакытлары бик авыр моментлары, бик авыр вакытлары, акча вакыты минем һәм шуңа күрә мин хатынның кулын матур иттереп, йөзек алып, йөзек сатып алып, Алай сырап булмады инде. сыра булмады. Минем шундый вакытлар бар иде, хатын суен булганда мин минем сәләмәгенә девятка машинасы бар иде, шырып беткән. Шул машинада киләйм, хәтта минем бензинга салырга акча булмый торган вакытлар да бар иде. Мин инде хатыннан ул вакытта студент, хатыннан сырап торган чакларда бар иде. Менә ул минем күңелгә кергән. Һәм шушында мин йөзек сатып ала алмадым. Ну, реально возможность булмады. Минем ул күңелдә калды. Һәм 5 ел үткәч минем хыялымны сәхнәдә булдырдым. Аны минем хатын көтмәгән иде. Мин тамашачы алдында әйттем, минем тормышка ашман бер бәләкәй генә хыялым бар. Мин аны бүген тормышка ашырасы килә. Карыйм, сөйли башладым да бит инде. Резида җылап үткән, тушлар агып үткән. Мин тезләнеп, үбеп, йөзек белән киттем. Менә бу елны 2017 елны Филис Кахиров Майамида каршы алган диләр, Америкада. Әйе. Йөкле хатынын калдырып, улын калдырып, туганнарын калдырып, безне монда калдырып киткән ди баянчысы белән. Киттек. Ишәп җирдегез анда. Дөресен әйткәндә, Яңа ел төнендә Майами шәһәрендә, Майами шәһәрендә татарлар белән анда бит инде безнең бит Аллага шөкер татарлар киң таралган. Безнең милләтебез кая гына барсаң да, Африкага барсаң да татар яши, Австралиягә барсаң да татар яши, Америкага барсаң да татар яши. Һәм менә шунда татарлар белән бергәләшеп без яңа елны каршыладык. Анда берничә тапкыр каршыларга туры килде. Инициативасы бу. Чакырдылар. Шунда Яңа елга. Яңа елга менә безнең белән каршыласаң, дип баянчы белән ну, әзрәк эконом иттеләр, менә хатын алып барып булмады инде. Анасы рисковать та бит инде, үзең беләсең, авырда килеш. 13 сәгать. Ну, анда хатын урына тапкансыңдыр беләсең. Юк, анда булмайды. Андый нәрсә 2 көн эчендә нәрсә эшләп кенә бетәсең. 13 сәгать юлда, Майами карыйсың банда. 11 сәгать кайтасы, менә барлыгы безгә бирелгән 2-3 көн. 2-3 көн. Шулай. Сиңа әйткәч, бигрәк булып калдың, нәрсә эшләдең син алайса? Үзенчәлеге нидәсе менә аларның яңа ел каршы алуны? Үзенчәлеге Аларда шыршы бармы? Шунысы кызык инде, шыршы тора инде әлбәттә. Алар бит Россиядән вакытында Россиядән күчеп киткән кешеләр бит. Алар бит әлбәттә теге традицияләрне саклап калганнар. Ләкин анда кар юк инде. Кар булмагач бер төрле кызык булды инде. Исе анда Җәйкене. Хәзер язып куйганнар булай. 30 градус прохладно. 30 градус җылылык прохладно дип язып куйганнар. Мен әйтәм, яхшы. Бу минем Бездә бу максимальный бездә ни бит инде ул. Я, нинди ризыклар? Ризыклар шул ук анда бит инде әбиләребез, бабаларыбыз безнең ашларны эш пешмакларында да, шул ук биш бармакларында, бәлешләре дә барысы да өстәлләрендә тора иде. Без инде Рөстәм белән баянга гына теге бездән башка тагын артистлар да бар иде. Алар кушылып теге аранжировкага нигә тырышып караганнар, микрофоннар тотып. Шуннан соң инде без чыгып баянга шәпәдең инде. Баянга гына җырлагач, аларга менә шушы гына кирәк булды да, менә шулай гына җырлагыз зинһар дигәч, башка шаталып рәхәт китте инде аннан соң. Юк, алар рәхмәт әйттеләр. Ял иттергән өчен. Ял иттергән өчен, аннан соң шуннан да сез булмасагыз, бу бәйрәмдә безнең ничек булып бетәсе билгесез иде дип. Шуңа күрә, юк, яхшы, Америкада
урап кайтуулар. Әле беренче тапкыр яңа елны Яшәрің мисың? яшәргә була. Була. Була, ләкин бары Казан күңеле тарта үзенә. Күбрәк. Да. Яхшы, ярар, без әле Казан турында сөйләшәбез бүгенге ТМТV премиясы хакында да. Әлегә инде әйтик менә бу матур аш бүлмәсе хакында, аш бүлмәсе белән безне Центр мебель кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты да кулай бәягән. Журналистлар урамы 56 йортта урнашкан. Центр мебелена барыгыз җәмәгать. Барыгыз мебель дигәннәрне, инде җиһаз дигәннәрне шуннан алырга тырышыгыз. Әйдәгә әлеге матур эшләнмәләр күреп торасың, күрәсезме? Вставочкалары бит әбсәне карбызлары, шияләре, лимоннары, кивилары, шикләвекләре. Аларны исә безгә Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Индиго компаниясе оригиналь фартуклар һәм элмә токталар ясыйлар. Аш бүлмәсенә һәр вакыт керәсе килеп торсын өчен Индиго компаниясына мөрәҗәгать итегез. Безнең монда ашларыбыз пешә башлады кебек дип ышанам инде мин. Нәрсә килеп чыкканын күрербез әле. Берничә минуттан соң хәзергә тәмле көрәштә реклама. Кабыз әлмин не сүндердең? Филис сүндергә кушты син. Мин артыграк беләдем. Ай булдырдым син, ә? Булдырдым кайчагында баш шуртик дип эшләп куя. Күтәрелек килә мага. Хәзер иттем. Менә дуслар, TMTV телеканалының яңа логотипы булдырды әле генә. Фирдус, это который Фирдус, да. Фирдус тимай. Сен теге суткышка магнит урына ябыштырып куй җәме. Җәме? Җә. Я маңгаеңа ябыштырып куй. Әйбәт. Бу салат башына. Салат башына яхшы. Яхшы. Инде бонус берничә. Тукта, кабыз әлмин не сүндердең? Филис сүндергә кушты син. Мин артыграк беләдем. Сүндергә кушты. Кайнамасын андыкка ди. Катырак кайный. Менә монда була помидор. Без әле генә помидор салдык әйе. Помидор салды. Син миңа сөйләмә, мин күрәм әле безнең телевизион тамашачыларыбызга Менә сөйләм. хәзер петрушканы да салабыз шулай. Әйе. Бер сүндер дип ышанам. Ит пешеп чыкты, ит шулпасы бар. Ит пешеп чыкты, безнең шулпа бар өстәргә. Итебез бар, ансын соңрак салатка кулланырбыз алда берсә. Менә Монда ит шулпасын салабызмы әллә? Юкмы? ит шулпасын әлбәттә, нәрсә өчен без аны пешердек соң. Хәзер безгә томат согы әгәр дә сездә була күрсә, Сездә булырга тиеш ул. Кемдер алып килгән безгә аны? кемдер алып килгән дип бит аны. Кемдер алып килгән дип бит аны. Кемдер алып килде, шоп калган инде бездә бер 2 ел ята. Так, менә без моны бер яртысын салсак безгә җитергән. Ятсыз. Юк, ташымасын өчен генә. Ташымаса ташымый, мына имаштырам. Карамыла, мин TMTV сүзен язганда минем газымны сүндереп куйгандар. Шыпырт кына. Ярар, җегетләр, мин сезгә әзерләп куйдым. Татар халык мәкалләре. Мәкалләр һәм дә табышмаклар. Мәкалдә эш булайрак. Мәкалнең беренче өлеше мин әйтәм. Сез бит җыр телле җегетләр икегездә. Сез инде фантазия бай андый бергә. Һәм дәвам итеп бетерәсез. Беренче сиңа әйдә. Рәхмәт сыйга хөрмәткә. Киш. Нәрсә дәвам итеп бетерәм мәкал. Бер нәрсә әйтәм. Рәхмәт сыйга хөрмәткә. Киш. Сен беләсең, Филис? Әйтеп кара берәр нәрсә, әйдә, бик сигер. Я без Әйе, рәхмәт сиңа хөрмәткә. Киш килермен. Киш килермен бүләккә. Бүләккә. Әйе, синеке вариант мәсәлән. Бу Филискә бирә. Киш килермен бүләккә диде, киш килермен. Киш килермен Нәрсәгә? кунакка. Кунакка. Ярар. Оригиналда булайрак, киш килермен калган үрдәккә дип. Нишәр халык. Минеке туры килде. Анакы туры килде. Бүләк. Потому что бүләккә кемгә гел үрдәк бүләк итәләр. Ярар, Филис сиңа бакан. Синеке булайрак, шиләгенә күрә капкачы, капкасына күрә нәрсәсе? Күрә шиләгенә. Әйтимме? Капкасына мәсәлән. Әйсә, балдагы, каргасы, хатыны. Аха, шиләгенә күрә тагы капкачы, капкасына күрә Йозагы. Шулай димме? Капкасына күрә хатыны әйбәт әйе. Миңа бик шәй. Капкада теге хатын. Хатыннан капка ясап куялар дип. Хатын искә төшереп алды Бер җирдә. Капкасына күрә тактасы. Ул хатын такта булса, ире капка була инде. Әйе. Шулай. Әллә сәрик ташар кебек күземдә. Сиңа табышмак, әйдә табышмактан башлыйбыз. Электергеч каптыргыч, мичтән бәлеш алдыргыч. Тарттыргыч инде.
Менә электергеч каптыргыч, мичтән бәлеш тарттыргыч. Нәрсә дип аталар? Хәзер әйтәм. Миштән бәлеш тарттыргыч, шундай түгәрәк әйбер ул. Ия түгәрәк ул. Менә электергеч каптыргыч, мичтән бәлеш тарттыргыч. Менә шундай. Менә шундай. Шулай каптыра. Нәрсә дип аталар ул? Шуның исеме бар. Бәлкем син әйтеп җибәрәсең. Күшәркә? Күшәркә түгел. Юк, күсәркә Бу түгел. бәлкем башкасында күшәркәдер ул. Т хәрефенә башлана ул. Ha? Табагач. Молодец! Плюс 1 мен. Табагач плюс 1. Табагач бит инде, табагач. Син табагач дип билермен яна. Юк. Ә? Нандай бер электр тагам. Электр да, каптыра да, миштән бәлеш. Тартып та чыгара. Ярар. Сезнең жавабыз. Безнеңчә. Нурлатча түгел. Сиңа табышмак бар. Менә кара, Филус, Фирдус. Ау. Фирдусыңа Филусның табышмагы. Ай. Башыда тишек, төбедә тишек. Уртасында ут, читендә су. Бу табышмакмы? Әйе, табышмак. Син белсәң, син әйтеп җибәр. Ничек башында Әйе, тишек? башта тишек, төбедә тишек. Уртасында ут. Бүтән җирендә су. Читендә дип әйтик инде. Кырыенда. Кызыгыймы? Бу реальный ут турында сүз бар монда. Реально от. Реальный ут прям яна торган. Башта тишек, төбедә тишек. Башыма да келмей. Кара әле, әҗене белә кухняда күрәсең килерне. Татар йортын дип әйтик инде без. Мен әйтимме? Әйт. Мыржа. Мыржа түгел, ну. Батарейка. Мыржасы да бар аның, кирәк булса куялар. Пиш инде пиш. Самовар. Эй, молодец! Самовар Самовар, инде. точно самовар. Ай булдырдың син, ә? Олдардың қойшағында баш шуртик деп ішлеп қоя, көтәрілік түгел малай. Мына қазір не? Мына мұны блендер білем бізге бір житерге керек. Достар, кімдер көрмейше қалды, кімдер көріп үлгірмәді. Мұнда біздің қазір помидор да бар, томат да салынды, шылай бет шулпа салынды ба? Шулпа салынды, ит шулпасы салынды, мұнда петрушка салынды, тұз бұрыш тәм бойынша енді шында кімге нешік ұшый шулай салдым, өзіме тілеген шейін. Мына мұндай бір білем ме? Мұның біле қанасың, жыж етіп алалар. Мұндара қоялы. Достар, енді бүгін 15 апрель екенін ұтмасыға керек, қабатла бискәртем, һәм бүгін MTV премьерін тапшыру тантанасы болашақ, узашақ әлеге шара пирамида көңіләші өзәгінде. Һәм біздің студияда келген қонақтарыбыз Фирдус Симаев та Филус Кахиров талар бірнеше номинацияда енді қатнашалар. Фирдус өзің мына қойсын номинация жеңірмін деп ойлайсың. Син. Индирект. Индирект номинация сиңа туры келер. Менә хәзер менә сиңа бирдәләр шундый шанс ай мактанырга. Сиңа шундый форсат бар ди. Син бай мактанырга яратмыйсың ди, беләмми. Шулай да. Ну, халык мәхәббәте, ни кайсы автор башкаручы. Автор башкаручы номинациясы туры килә. Яхшы клип. Юкмы клипларын? Яхшы клипта туры килә, безнең язмыш тиеннәрен төшердек. Бик матур. Европейский стильдә. Һәм шулай концерт саны буенча да быел без рекордта дип уйлыйм, чөнки рекордта кемнәр арасында мәсәлән? Кемнәр җырчылар арасында дип. Яисә үзеңнең алдында рекордмы? җырчылар арасында рекорд. Ничә концерт? Әйтәле. Январьда 20, февральдә 25, мартта 26, апрельдә 27 концерт. Шуңа күрә ул туры киләдер. Булдымы мәсәлән бер көндә 2 концерт, 2 тамаша куйган? Бар. Не аларны санамыйсың син шул. Иларны санапмыйм ул. Мәсәлән бер көндә 2 концерт ул битендә бер көнгә бармы? 2 концертка барадыр сирәк. Мәскәүдә космоста без бер көнгә 2 концерт куйдык, 7 сәгать концерт куйдык. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу минем өчен тәҗрибә. Бик әйбәт нәтиҗә. Рәхмәт. Шунлап та. Шуңа күрә белмим бит, нәрсә бирсәләр дә мин күнәгәт. Риза дигән. Мин алай спрошып бермим. Филус, әйдә син дә алса шундый сорау. Син дә инде тамашачы мәхәббәтенә дәгъва кыла аласың шулай бит. Нинди номинациядә син ала алмыйсың дип әйтик. Mesela миңа туры килмәсе бу дип. Ну ел ачышы түгел инде. Ел ачышы түгел була алмыйм бит. Ташкыны. Ел ташкыны да түгел инде мине әйтә алмыйм. Яшь әти номинациясында әлбәттә ала аласың ансы. Менә монда мин катнашып Хәтта җиңә алырым мин. Юк, Филус ул Филусны мин куерин номинация Татарстанда
Золотой голос. Алтын тавыш. Алтын тавыш номинациясы. Аның кебек. Ну, аны қоясың, Аны аны кебек рәттен кімсің номинацияда тағын алайса, мен андай ішкі шылар Yok, bir kim yok. Filuske Bir өзіндегі бір тавыш номинацияда. boyunca, vokal boyunca бүгінгі күнде эстрадада Filuske тигнер yok. Мен аны мақтап айтмаймын, бұл шын барлық. Сен бүгін хатта жеңе қалсаң да жеңе. Рахмат. Үзіске берге тиіш башы. Жоқ, мында ол Фирдус енді мақтап айта. Yok, мақтап айтмаймын, шын көңілден айтамын. Шын көңілден айтуың бигерәк та яхшы, бигез рахмат. Бүгінгі заманда татар халық жерін түбінен мен өзім жеріне жеткеріп башқару бұл бик дефицит. Рахмат. Мен татар халық жерларын тыңдарға бик яратам. Мен қияланайым, ләкин әлі бір-біріңіздің концертында болғаныңыз бар мысың сіздің жігіттер? Мына Алла берса, біздің секрететен біздің бәләкәйгіне бір проект үйлесі келе Филусмен әлі тиғырықта әзірек сүйеш отырған ек. Әлі бір концерт, шындай бір шағыштан контрастта шындай концерт ясап бар екмін. Мәселен ол bütün sırlarını söyle bitirme Firdus bu bütik өзінің алтын тауышы білен халық жырларын, өзінің жырларын мен енді өзімнің энергетикалы, өзімнің yazған жырлары білен көшіп бір концерт қойып қарасақ, мен айтса бек қатыр концерт болады. Көңілде көтерілі. Оның үшін қарайлы, сен тоқтал, сен бәлкім жазып қара, сен бір жыр Филуске оның үшін. Насип болсын. Насип болсын. Насип болса, шыннан баштасақ деп етегенде біз. Насип болсын. Мен бет қаршы төгел. Сөйлерсек біраз шылай баштанып кетер еуіш. Әбенде баштанған іш, тәмінланған іш деп ет ол. Сәнғатта шылай бұларға тиішмеға қалса. Бір-бірің білән аралашырға керек. Нендейдір қызық халық, біз бейт халық үшін қызмет етеміз, не дейсің бе? Халыққа шындай яңалықлар, шындай қызықлы тамашалар тәқдим етсек, тамашашы бары тек бізге меға қалса, Фирдусте шылай деп ойлай, рахмәтлігіне бар еді ол. Тамашашы ұтар едігіне. Шынапта, мен қой бір журналисттарға ап тұрайым. Қой бір журналисттар әлі анда білмейм сізні. Моңғайға моңғай бәрдеттірге тілілеріме yok ма шындырақ фразаларда ұзағында. Қой бір электрон газетлерде. Нәрсе енді ол Филус, деп жүрді. Міне Фирдуслер ешмасам дейді. Үлтір анда жүрділер деп аларының энергетикасы білем. Я кересінше, нәрсе енді ол Фирдус. Нәрсе yazıları İsrek kebek çığa, İsrek kebek bir iyi. Ni tavışı, ni mıngı, bizden Tatar İsrası şunday tübençilikке tıştı miken deyip beni yazıp koydular. Нәрсе ойлайсыз андай журналисттар турында? Her kişinin öz fikri, her kişinin öz qaraşı. Yok, men balay gana deyim. Ол бит журналисттар сізге келіп асын елмайып тұралар бит әлі. Men balay deyim. Судья халық. Халыққа қаршы барып болмай біріншікті. Міне тамашашы şuna göre sen kim kişiye bey verirge. O Firuske de bey verir almayı, mine de bey verir almayı. Sen bir jırçıga da bey verir almayısın, Türk tamaşaçıgına bey verir. Şuna göre jurnalistlerin anda çıkıp bizden tege imiş biz andı biz tekşürülleri bizden Tatar mentaliteti ol Tatar kültürüsü her vaktidə büyük. Şuna göre biz bir-birimizden her vaktidə sahnege, gazetlerge, jurnallarga motor silip her vaktidə bir-birimizni maqtab biz xalqni motor söz bilan tarbiyalarga teyish, abstrakt söz atırga teyish tugul. Men ondan aytmayım, hep menga tilasan narsa aytsinlar. Men bitinde 5 yillik Altın Bars premiyasi laureati olgachda sirajı yazgan İsrek kebek çığa, İsrek kebek beyi, kolxoznik, Dayarka kebek Süleymanova çığa deb yüze barıp avulda şu dayarkalarını yaklap beri. Amanda bizden dayarka ile çağıştıra. Sen bu ya dayarka yaklı, ya elitli kişiler yaklı. Şuna göre şunday nüanslar var. Işık бар, turısın bərib hazır buldu. Dibek. Ol jurnalistler anın kızığı bilesmi? Anın kızığı bilesmi nersede? Ol jurnalistlerinin bir sefer kelip senin konsertinde bulganı yok. Hem sana nişik beye beri ala. Yani bu yıl 5 yıl üyeliğe Allah'ın rahmeti olsun. Kelgenler indi, jurnalistler de geldiler, sarol aldılar indi. Mesela benim konsertte bir anekdot söyleyeyim indi men. Kalganlar eti turunda da var, yani turunda da var, tuğanyak turunda da var, tuğanlar turunda da var, tuğanlar birleşik degen şunday jalata atırgan jer, mehabet turunda da var. Nişek sen kişini... Şiirinin avtorları kim? Şiirinin avtorları küpselik... Özün şiir yazmıyorsun mı? Yok, Sakin Apa Hayrulina, mene o Sakin Apa 30 yıl redaksiyanın mediri bulup işleyen kişi,
Бүгінгі күнде ondan artık kitabı dünya kurgan kişi her bir sözge beylene hem men ойлаймын міне гомер өте ол сөздерге бейлен гомер өте неге өте достар бұла бұл тұрмышта санаулы ғана алар барса да шуңа көре кішіні текшерішен бәйе берешен сен аның концертінде болуға тиіш андан соң фикір ертерге шуңа көре алдағы концерттар қайда болашақ біздің болмай бір көйеді Upkaladan pulunu deyin. қой бермей қады өз сөздерін ай Yok kelimeden. Yok. Дерес сөздер мұнда бір нәрсетеге алып та атып болмай һәм істеп те қоя болмай шуңа тамашашы өзі біле тамашашы өзі келе һәм енді билет сатып алып көріне кімге келелер кімді яратар шулай бит артығын айтасы жоқ демек сөйлес Демек біздің енді ош болды. Қазір біз аны айрым сауытларға салып, енді теге ошардай теге халетке кетіреміз, һәм әлі үстіне аның бақ қана айтып сырны да Филис, аңсал машалла мен күшті концерт ижатқа бәйленіп әзгіне көплер шулай сен енді жеккері бейленер деп етейме ейсі қойадыр шынды язмаларда көрем мен ол бетінде халық классик жырларын башқара, өзі жырлар яздыртмай, өзі жырлар, яңа жырлар башқармай деп сен маған шығып қарайсың? Yok, біріншіден дұрыс түгіл, енді өзінің жырлары жоқ деп. Хәтта мына бүгін концертта да шақсан өзіме бағышлап ижаттылған жырларының бірсін башқарып өтем. Исемен шығаны? Мен бит сені шундай сағындым деген. Эльмира Жәлилова сөздеріне Фирдус міне тағын. Фирдус Симаев тие. Gel Firdus. Фирзал Мұртазин ижат еткен жыр. Ала берсе, анасың бит Her kişinin öz yönelişi bitindi. Ne diysen de, bana aytik bugünkü günde hazır Firdus aytып ötті, халық жырлары, ретро жырлар, аларны bitindi başkarmazsan, алар bitindi миңа қалса, жыр да, оның авторлары да миңа қалса бары бір не deyir, рәнжиш белән қалыр кебек. Шуңа күрә мин үз жырларга тиеш, һәм җырлыйсым килә. Илһам абый җырларында, Хайдар абый җырларында, халық жырларында барсында башкарып үтәсем килә. Мин аларсыз мин үземнең сәнгатемне Айда капелла сразу берне генә, менә шундук. Әйткән. Берне шәп иткереп. Унимма. Айда уйнасак та була. Бәлкем баянга. Qaytqan şaqda sarman boylarına, yanlarında məngü qalırğa. Qırğışın taşlap qırıq yoxda, шығарсыңмы qarşı alırğa. Tınlarsınmı yaşlı hislərimini, jırlarıma qoşub jırlasam. Qarşı kilməsinmi yüreğini, məxəbbətim bilən çırnasam. Dinim bilən tırmış soğmağından, riza bulursunmu ötərgə. Ayrılğanda bəğdə verirsinmi, Palat qaytılanını kütərgə. Qırğışın taşlap qırıq yoxda, Шығарсыңмы qarşı alırğa. Шығарсыңмы qarşı alırğa. Ay rəhmət. Әйбәт oldu bu. Баяншылар уйный белмей. Әлбәттә. Бәлкем тагын алган тагын берәр җыр, шундук. Берне. Айда бір Фирдусның да өзі жырлап бірәріне. Әйдә син җырлый. Firdus yanında jarmamı min demeyin. Әйдә инде. Син икән җырлыйбыз. Әйдә. Ошолы бір нәрсә шунда. Гомер үтә. Нигә үтә? Яңалашып, Süte. Rahmet. Mutyaşıke. Mutyaşıke. Sizdirmişe kaysız kartı kilim jite. Yaşap kalayım, yanıp kalayım.
Bu turmuşta iyilikler bizde salıyır. Hey! Hey! Yaşamalıyım, Yaşamalıyım. yanmalıyım. Evet. Yanıp balıyım. Bu durmuşta iyilikler izler salıyım. Bravo. Endi qabatan sponsorlarımızı aylanib qo'ysak, shu nokta Ligimatur yemli osh bilmasi bilan bizni Center Mebel ekibeti ta'min etdi. Sifatli mebelning butun assortimentida qulay beyaga jurnalistlar urami 56-yil o'rnashgan Center Mebel ekibetida. Ham Ligimatur ishlanmalarini mana bu vstavkalar deb aytamiz, bizani bek motor tatarchalashtirib kelib o'rnashtirdi Indigo kompaniyasi. Indigo kompaniyasi original fartuqlar ham ilma taqtalar yasaylar. Osh bo'lmasini har vaqt kirasiz kelib tursin uchun Indigo kompaniyasiga murojaat etingiz. Ya yigitlar, vaqt tamam. Pomidor Firdusning oshi pishdi. Sening osh tamam. Sening salatni turib qo'yasiz qoldi. Bizning degustatorimiz bugun kelgan. Aydagis ona dashik hozirga tamli kirishda reklama qildi. Bu yoqdagi yigitning salati narsa aytsak da tamliroq. Mana. Sousdadir endi. Yo'q, it qushqonlar. Ikkinchi rizqlarga aytganda, ikkinchi rizq bu Birinchi yoqdagi osh. tamliroq. Bilasizmi seshin? Narsa Bu yoqda it qushqonlar. Jirli pishirlar bitaradi. Birisi o'ynay, birisi jirli. Boshlarga pishirgash bo'lgan endi. Albatta, ochdan o'lmaylar. Ochdan o'lmaylar. Tamli kirishimizda degustatsiya so'roqat kelib jetdi. Ham endi tanilgan degustator. Bilsam yaraymi? Yig'may endi birozgina. Tataristonning deb aytdik, Qozonimizning martabali restorani Marokko restoranlar shiltari shef-povri Ilnur Gimayev endi kelib tajitdi. Rahmat Ilnur, salom. Salom bo'ladi. Salom, sen kelishga bugun turishdik. Oshlar pishirgan bo'ldik, siyir etidan. Sen bilasizmi, biz do'ng'iz eti qo'llanmaymiz bir qachonda. Shunga har vaqt ishni suyapdan boshlaydi. Haydi. Bunda bas, haydi. Salatdan tutnabizmisin qarataysha. Salatdan edi, salatdan bugun bizalashib edi bugun deb qiziq bilasizmi? Bugun TMTV yozibdilar. TMTV premiyasi topshiriq tantanasi bugun. Mana bugun kishida seni chaqiramiz. Hamma degustatsiyasi bizda shavobimiz shunda. TMTV degan ham salat. O salatni ko'rinib turadi. Yashilcha. Jeyga, salat. Vitaminli salat. Dietik salat, o'zi dieta bilan bek mavoqasin vaqtda bu yigitimiz. Yarar. Yigitlar ekani ko'ringansindir, endi anlagansindir. Yarar. Shundan aşağısından da buladır ya. Şolandan. Çık da yaraydı. Haydi, boshqa buni qolib qaraylik. Haydi. Qolib qarayıq. Oşarlıq ekan. Salatlarni. İyi. Tuzu, birishi. Tuz ozgina yengilcha, no, tuzni Tuz qattacha butunlay oshamayim deydi. butunay oshamay. Tuzni Nus kerak kishi o'zini suv o'rnida istay. isham deydi, oshamayim deydi. Kerak kishi o'zini istay. Evet. Haybat. Yaxshi. Şulpa. Shulpa. Şulpa. Bərəngili itli şulpa. Avul şəmənə mındı şulpanı biz üskəndə əni İt şulpası. Əni pişirib aşatadır. Şunda şulpa bilan üstükdi. Bu şulpa bilan yaşadikdi. Yarar. Qolib Hazır da mənə şu tradisiya bo'yicha xotin kunga 2 topqir pishiradi shu oshni. Shulpadanni. Biti pishgan. Barangiz yumshoq. Itin qolib qaramadimi itali? Itin tutibman qoladi, normal. Pishganmi? Hay. Yaxshi. Yarar. Yaqa. Yoqqa ketdik. Bir ko'p siylashmaysan hali sen bugun. Bugun ko'p siyashga vaqt yo'q. Seni de bizim bilan borasizmi? Hay. Piramidaga bugun. Yarar. Tak. Bunda da jigit. Kisilishidan turib olishidan ko'rasandir. Shu shundan qolib qarasang yaraysan. Yara shundan ayda. Sherishki bilan. Mashaqqatlanmay kedi. Bu salatning ismi bormi uning ismi? Hozir degustatsiya savaş aytirmi? Salatdanni. Bigrak tozaroq pishadi. Tashkiltim. Dürüst işlengan emas diye. Dürüst. Sousni mana, qilantirdi endi Sous. sousni mana. Молодец. Sinchiktir mana, bilasizmi, sen uyratgan sharakni chiqdi ana mana. Yarar. Odatda sen shulay ishlaysan, qilanasan. Bu Bunisi qo'yam esa- bilgan. Tomatli sup. Aha. Shulayroq. Yarar. Qarab turishga bir chog'ashni tashlagan. Bir shahosh. Iyi. Yo'q endi. Turkiyada oshab qaradim. Mana Turkiyada shuni beradi. Chorba deb aytardi Turkiyada, chorba. Alarda it oshamaylar bu. Yo'q. Pomidorli sirli shulpa. Oshtamni. Eshkiltimisan biraz bormi? Tashkiltim. Bir ish solganmi ularni? Bir ish shutgina men ko'proq istarayim. Chunki Birazdan yondirib atish. O'zini alarda shtoyroq. Iyi. Türklerden. O biz Türkiye'de tugul Tataristan'da. Ezgina tiga urush aytmishlik pikantli. Azgina. Ozgina. Yarar, ayda o'rtaga bosdik da Yarar, hozir. o'rtaga bosdik da aytamiz endi. Salatlarga kelganda bu yoqdagi yigitning salati narsa aytsak da tamliroq.
Mine. Соустадыр инде. Yok it kuşkan. It kuşkan. Алар 1 миллиард değil senin it yaratkanını. It kuş kaç tane ola? Elbette. Ayye. Men aytib Abi qo'ygan it yap yaratgan. tege. Şu an kurayını salatka birinci orun bu yakka gitti. Evet. İkinci riziklarga aytkanda ikinci rizik bu Birinci yakta or. temdirek. Aa. Indi birinci oş kulayın diye. Birinci. Bilesiniz ne seçin? Нәрсе үшін? Bu yakta it kuşkanlar. Şu an kurayım ne? Oşu bu yakta temne, salata bu yakta temne. Kulayım olganda indi. Bir tegiz bula. Tegizlik ikisine de birinci orun beradi. İkisine birinci orun beradi. Mında bizim Firdevs Timayev, mında Firuz Kalkirov edi. Malatsi yigitler. Tırışkanlar. Bulay ettirip Jırlı pişirdiler bir tarafdan. Birisi Yigitler oynayı, birisi jırlı. Başarıga pişirgeç bulgan indi. Elbette açtan ölmeyler. Baştan ölmeyler. Yok, şuna ko'ra bunlarni chaqiramiz hozir. Sening so'zlaringni erishtirib ularga da esingizga tushiraman, bugun degustator rolida Marokko restoranlari shiltari shef-poveri Ilnur Gimayev edi. Ilnur, zo'r rahmat. Tag'in kutib qolamiz. Har topshiriqqa kelsang da biz senga shodqina, yema. Rahmat. O'ngishlar, ham endi rahmatli klientlar deb tilab qoldik sizga. Rahmat bu. Hisoblashamiz, ham Firdevs bilan Firdevsni chaqiramiz studiyamizga. Ya jigitlar, bizni degustatorimiz keldi da rizqlaringizni da oshab qaradi. Pishgan. Lekin aytaylik salatlardan boshlaylik. Salatga kelganda birozgina tuzga yengilroq. Tamladi o'zi salating pishgan. Lekin sening iting bo'lish sababli sening salating yengib chiqdi, ko'rasizmi? Ham sous aybat, mana jigitlar, sous da o'zinchalik edi. No, tajribani nishatsang da shul. Endi oshga kelganda sening oshing o'zinchalikli birozgina pikantlik yetmaydigan bo'ladi. Birinchi tapir pishdi. Albatta. İti bo'lish sababli bu yoqdagi osh birinchi o'rin oldi endi mana. Bilgan bo'lsam ikki kisa getirib bunda turib salayım. Shulay kerak bo'lgan shulay kerak bo'lgan. Shunga munda hozir shulay turib sening osh birinchi o'ringa chiqdi, sening salat. Shulay turib shol hisob tegizlashdi da ikki gizlashingiz bugun jigitlar. Qattiq sizni qattiq. Firdevs Kakirovlar, Chamayevlar. Ham shul o'ngaydan Tağın teki tavasın biri. Onlar ahırdan alıp kala. topshirig'imizning sponsori, general sponsori Ko'kmara Metal zavodi Oshiq aksioner jamiyatidan haligi ikki toba da Firuz senga. Cheki Firuz bor, olmay ul tobalarim qoldirib keta. Ayy. Shulay turib, shuning bilan shu. Yo'q, olay bo'lmaydi. Olsinmi? Shundan da. Shara. Yo'q, Ko'kmara. ularda o'zim pishirganim bor, shundan da. Aybat. Xotin da Albatta men bunisi qarali, marmar islikli mana shunday innovatsion toba bit bu. Bunday tobada Точно kukumarana kimin? Ayy, ko'rsat. Men bit. Mana bunday tobada pishirsang, Bunda kukmara diye kukra diyen. aylanib hatto tutqasi da bor, ko'rdingmi? Ha yara, rahmat. Bu tobada siz rizqlab pishirsangiz, ikkilatada tamli bo'lacak. Hamda juda big joylanda. Rahmat. Rahmat Team TV'ga. Rahmat. Temni kireç tapşırığına. Temni kireç tapşırığını alıp barışı yakın dostum Bulat'ka bir zor rahmet. Tag'in Munda kelip kim birinchi kim ikkinchi o'rin oluvda ish tugul, mana ishtirashu, bir ishtirashu bir gimir, aralashu, azrak boshqa yoqdan bosh yol ete, moral yoqdan bosh yol ete, azrak kelishib, aralashib oldik. Hozir endi ko'ngilli bir mezgil. Ko'ngilli bir mezgil, hozir endi rohatlanib borabizda ketdik konsertga jiyilishib. boramiz. Bek zo'r rahmat bo'ladi, bek zo'r rahmat Team TV kanalına. Barımızga da esenlik, sağlık tilaymiz-da. Bugun xalqni tomoshabinni kutib qolamiz konsertda. Endi anda rohatlanib ko'ngil ochirmiz. Direkt televizorlaringizni sundirmangiz do'stlar, televizorlaringizni sundirmang, chunki turdan translyatsiya bo'lashaq. Bugungi konsertimizdan balki men olib borish yo'lida bo'larman, balki mana jurlarmda kim bilan. Balki sizga mikrofon chiqarib qo'yarman. Masa sürpriz bo'lsin. Ko'kmar. Diriz. Endi do'stlar, bugunga sog'lashamiz. Sizmi? Bunga deb aytam, kishga qadar, yema. Tamli yashik, tamli oshiq, tamli qarashni tayinli. Sağ olun. Esenlikte sağlıkta şaraşına nasip olsun. Sağ olun. Paka.